Русиядә татар һәм башка милли телләрне укыту мөмкинлекләре юкка чыга бара. Ничекме? Хәзер аңлатабыз. 2000 еллар башында Казанда яшәгән татар баласының татар телендә белем алу өчен бөтен диярлек мөмкинлекләре бар иде. Ул татар балалар бакчасына йөри алды. Татар мәктәбендә татар телен җитәрлек дәрәҗәдә өйрәнә алды. Башка фәннәрне дә татарча укый алды. Мәктәпне тәмамлаганда имтиханны татарча тапшыра алды. Хәтта югары мәктәптә дә кайбер юнәлешләрдә белемне татарча алырлык иде. Тик 2009 елда Русиянең үзәк хакимияте мәгарифтәге милли региональ компонентны бетерде. Бу татар теле сәгатьләрен кискен киметүгә китерде. Шулай ук 2009 елдан мәҗбүри бердәм дәүләт имтиханы кертелде. Аны татарча тапшыру рөхсәт ителми, Мәскәү дәүләт имтиханы бары тик урыс телендә генә булырга тиеш дигән таләп куя. Бу татар мәктәпләрендә фәннәрне татарча укытуга зур зыян сала. Баласының киләчәктә имтиханны урысча гына тапшыра алуын аңлаган ата-аналар укытуны урыс теленә күчерүне үтенә. Нәтиҗәдә югары уку йортларында да татар төркемнәре юкка чыга. 2017 елда исә мәктәпләрдә татар телен барлык укучыларга да дәүләт теле буларак укыту гомумән тыела. Урыс мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты дәресләре атнасына уртача 2 сәгатькә, татар мәктәбендә уртача 4-5 сәгатькә кала. Әле аларын өйрәнүдә бары тик ата-ана гаризасы нигезендә генә мөмкин була башлый. 2022 елда Русия мәгарифендә урта белем бирүнең яңа дәүләт стандартлары ФГОС гамәлгә кертелә. Аның нигезендә атнага булай да 2-3 сәгатькә генә калган татар теле сәгатьләре тагын да киметелә. Хәзер урыс мәктәпләрендә татар теле сәгатьләре кайбер сыйныфларда 1, кайбер сыйныфларда 2 сәгатькә кала. Хәтта татар мәктәпләрендә дә яңа стандартларга нигезләнеп, татар телен иң күбе 3 сәгать кенә укытып була. Татар һәм башка милли телләрдә белем алуда элекке хокуклар бары тик балалар бакчаларында гына кала. Әмма шул көн кебек ачык. Мәктәптә татар телен, татар телендә уку ихтыяҗы булмагач, балаларны да урыслаштыру көтә дигән сүз. Тагын берничә елдан татар телен ни көтә? Моны ачыктан-ачык кычкыртып урыслаштыру дими ни дип атап була? Менә шундый хәлләр.